Алга таба атлыйбыз. Әлеге ике котлау сәламе Сарытау шәһәренә ошачак. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилеен милләттәшебез Иксанов Ирек Муратхан улы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Халидә Исхаковна, хатыны Алия Азимҗановна, кызы Эльвира, тормыш иптәше Баһадир, оныклары Тимур, Альмира, улы Риналь һәм кече кызы Җәмилә, абысы Илдус Муратханович һәм энесе Фаил Муратханович гаиләләре белән кода-кодагыйлары котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Безнең якын кешебез Урта Терешка авылында туып, шушы авылда ук мәктәпне тәмамлый. Уңышлы укучы буларак ул белем алуын дәвам итәр өчен Сарытау шәһәренә юл ала. Имтиханнарны уңышлы гына тапшырып, ул үз көче белән Политехнический институтның механизация факультетына укырга керә. Ул анда инженер, механик һөнәрен үзләштереп, кулына югары белемле белгеч дипломын ала. 1990 елда киленем Азимҗан кызы Алия белән гаилә коралар. 1 елдан соң яраткан оныгым Эльвира дөньяга килә. 1994 елда уллары Риналь туа. Ә инде 2004 елда безнең принцессабыз, иң кечкенәбез Җәмилә дә бу дөньяга килә. 1995 елдан алып инде ул Сарытау шәһәрендә үз һөнәре буенча хезмәт итеп яшәп килә. 2014 елда Эльвирабыз да гаилә корып, әти-әнисен әби-баба итте. Ә инде безгә тормыш иптәше Баһадир белән сөеп туйгысыз ыныкчыклар Тимур белән Альмираны бүләк иттеләр. Безнең әтиебез, бабабыз бик эшчән, гаиләсен нык яратып яшәүче чын ир-ат. Яраткан әтиебез, әниебез белән 30 елга якын матур гомер кичерәләр. Алар күпләргә үрнәк гаилә булып яшиләр. Безнең иң нык таянычларыбыз да, ышанычларыбыз да алар. Кадерле улым, яраткан ирем, кыдабыз, сөекле әтиебез һәм бабакаебыз. Сиңа туган көнеңдә иң мөһим теләгебез ул Раббымның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе. Бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде. Ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да син зарланмый яшәдең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен. Синнән үрнәк алып балалар да кызыллык китермичә үстеләр. Хәзер инде оныкларың сине яратып үрнәк алырга тырышалар. Әлеге матур сыйфатларың аркасында ике дөнья бәхетенә иреш. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын туган көнең. Ал бездән изге теләк. Ярату һәм хөрмәт итү, шушы ул олы бүләк. Күзләреңә карап синең бар күңелем шатлана. Яратудан сине җаным йөрәгем канатлана. Барсы да бар, шикер кылып яшисе дә яшисе. Балаларым өчен диеп күп алда эш эшлисе. Әле бик яшь, картлык яра, рәхәтлән җаным шуңа. Синдә ир-атлар булсалар бар эшләре дә уңа. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелең шатлыкка тулсын. Кадерле Ирек Муратханович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын, ә музыкаль күчтәнәч сезнең өчен яңгырый. Йолдызларны санап, сандугачлар сайраганын тыңлап, синең белән бергәләп җырлап, бик тиз атты таңнардан. Таң алдында бер йолдыз атылды, аңа безнең теләкләр кушылды. Әйтелмәгән серләрем ачылды иң якты таңнарда. Җаныкаем диеп, иремнән үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бәгым, бердән-берем диеп кайнар, куеныңда эреп гомрем, буе сине сөеп яшисем килә.
Ансызлык кына атсын, безнең юллар гомергә бер булсын, җанкаем хәзерге. Җаным, җанкаем диеп татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бәрем, бердән берем диеп кайнар, куеныңда эреп гомрем, буе сине сөеп яшисем килә. Җанкаем диеп татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бәрем, бердән берем диеп кайнар, куеныңда эреп гомрем, буе сине сөеп яшисем килә. Яшисем килә. Яшисем килә. Җаным, җанкаем диеп татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бәрем, бердән берем диеп кайнар, куеныңда эреп гомрем, буе сине сөеп яшисем килә. Яшисем килә. Яшисем килә. Иксанов Ирек Муратхан улы 55 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән кайнанасы Рауза Ибрагимовна, Урта Терешко авылыннан Умяровлар гаиләсе, Тәфик һәм Гөлсинә, уллары Илгиз, Сызрань шәһәреннән Азизовлар гаиләсе, Марат һәм Гүзәлия, Тольятти шәһәреннән Курмакаевлар һәм Хуббиевлар гаиләләре котлыйлар. Кияү яки киленне гадәттә кеше баласы, чит кеше диләр. Бу безнең ирегебез турында әйтелә алына торган сүз түгел. Ул безгә кияү дә түгел, ә үз гаиләбездә үскән ул, эне, абый шикелле. Ирек гомердә дә ару талу белми торган кеше. Ул гомере буе дәрт белән тулы. Гел нидер эшләргә, гаиләсенә ярдәм итәргә тырышып яши. Аның кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Ләкин ирекнең безнең өчен иң кадерле ягы туганлыкны саклап, гел ачык йөз белән каршы алып узатуы, безгә хөрмәт белән каравы. Менә инде кадерлебез 55 тулды. Ир-ат өчен бу юбилей тормышта нәтиҗә ясарга лаеклы вакыт. Ә синең нәтиҗәләрең үрнәккә куярлык һәм үлчәмдә авыр итеп тартылырлык. Барысын да булдырдың. Алга таба да шулай без якыннарың белән янәшәдә булып, саулыкта исәнлектә матур гомер ит. 55 тулды диеп син уфтанма көзгеләргә. Алар барыбер бирмәсләр җавабын без диләргә. Көзгеләр телсез булса да, ни барысын күрсәтә. Менә кара, юбилейда сиңа яшьлек өстәтә. Ирегебез, иң мөһиме туенып яшә саулыкка. Һич карама син көнләшеп бер көндеклек байлыкка. Бүген җиттек 55-кә, 70-кә дә көт безне. Килербез 100 яшеңә дә әгәр бөгәлсәк тезне. Ярар, төгәллек сүзләрне кытлап юбилей белән, аны тагы да күрклерәк итик матур җыр белән. Кадерле Ирек Муратханович, чәчми-түкми якыннарыгыздан музыкаль сәлам учрабыз. Кабул итеп алыгыз һәм әлбәттә бәхетле булыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн.
Tuğan gün, izgi gün, dünyaya kelgen gün, yaşlıkka bir qaytib yaşara turgan gün. Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene, tuğan günü kile ol yılga tik birgene. Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene, tuğan günü kile ol yılga tik birgene. Babında dostların yanında denk varın, Antula bu günü dünyanın var zarı. Babında dostların yanında denk varın, Antula bu günü dünyanın var zarı. Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene, tuğan günü kile ol yılga tik birgene. Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene, tuğan günü kile ol yılga tik birgene. Gümürler uzda dip mıngayıp oturma, tağın bir yana mehabet utanda. Gümürler